Аумығыз қайырлы сағатта мұқтарам милләттәштар эфирда Башқұрттар программаға. Тапшыруды әдірләусі ижади түркім есімінен хәдді Рафиқ Ахмадшын сәлемләй. Башта оның темалары турағында қысқаса. Милләті бойынша башқұрт, тілім бойынша дүние башқұртларының диалектінде сөйлешеді. Асқын башқұрттары тұрмышында бір юлы өз мөһим сара. Ошын садикка йөрі тұрғанек бәләкәй сақта. Бәләкәй ауылдардың олы проблемалары. Бөтенләй хиджаб кию камаса уламай, ул миңа тик этерегез кенә булып тора. Хиджаб. Башқұрт киемеме, әллә ғәрәптекеме? Иптәшем 6 елдан пенсияға сыға. Туған яққа қайтырға, Уфа. Төньяк флотта хезмәт итүсе милләттәштәребез язмышы. Кыргызстан Республикаһының Жалалабад ҡалаһында башҡорт татар үҙәге асылды. Бәхетленің қунағы бергә тейдер халықта. Асқын ерілі бір юлы өз сараны ейді. Район үдәгінде башқұрттың 2 зур ырыуы, балықсы һәм қадансылар құры. Башқұрт шығрияты күндері үтті. Төньяк башқұрттары тұрмышындағы мөһим вақиғалардан біздің ижади түркімді ситті қалманы. Асқын районы башқұрттары Рәсәй батшаһы идеуінің иң қуаты басымын кисерә. Ерен, динен хақла булар күп тапқыр ихтилалға күтәрелә. Меңәрләгән батыр яу яланында ятып кала. Халкыбыз тарихындағы олы каза, меңдән ашу башқұрт ғүмерен өҙгән һөйәнтеҙ фажиғаһы ла ошо ердә була. Шулай да был һынауҙары төбәк халҡының милли рухын һындыра алмаған. Милләті бойынша башқұрт, тілім бойынша дүние башқұртларының диалектінде сөйлешеді. Шулай тарих құрылған болған, шул дәуірде біз өскенбіз, һәм шул тілде сөйлешеміз. Ҡаҙансы менән балыҡсылары төньяҡ башҡорт ырыуына ҡарай. Шулай да уларҙың һәр береһенең үҙ тарихы, үҙ яҙмышы. Академик Раил Күзеев балыҡсы этнонимын ҡала һүҙе менән бәйләй. Сөнки төрки телдәренең күбеһендә балуҡ ҡала мәғәнәһен бирә. Күрәһеңә башҡорт балыҡсыларының ата-бабалары ҡасандыр ҡала халҡының күсмә өлөшөн тәшкил иткән. Танып буйына улар Алтайҙан, Көньяҡ Себерҙән килгән. Ҡаҙансыларҙың иһә төньяҡ Башҡортостанға күсенеүе Ҡыпсаҡ миграцияһы менән бәйле. Балықсылар и Ҡаҙансылар — это чисто вот такие кочевые южане. Если среднестатистический крестьянин обладал минимум представлением о правах, то представитель кочевого общества имел большие представления, большие правовые возможности. То есть он сам выбирал, кому он будет служить. Төбәктә 18-нче быуатҡа тиклем тик башҡорттар ғына йәшәгән. Районда ҡатнаш милләтле ауылдар юҡ. Архив мәғлүмәттәренән күренеүенсә, был яҡтарға урыҫ, марый, удмурт, мишәр һәм татардар атаба халыҡ менән махсус килешеү нигеҙендә килеп төпләнгән. 18-нче ғасырға ҡадар ҡыртанып, волостында фақат башҡортлар ғына йәшәгән дигән тәғлимат белән мин тулыһынса ризамын. Ләкин шушы 18-нче ғасырдан соң монда бер үзгәрешләр килеп чыккан. Кама буйында йәшәгән бик күп халыҡлар, татарлар, удмурттар, руслар һәм башҡалар көнсығыш яҡҡа таба, безнең Асҡын еренә таба, Танып буйына таба күскәннәр. Һәм менә шушы ваҡытта 1712 йылны милләте буйынша булган татар Ҡазан мулласы Ҡадырғолов Рахманғол Ҡазаншы ауылына килеп, Ҡазаншы башҡортларынан ди сатып алып, һәм шунда төпләнә. Һәм шушы Рахманғолдың малайы 1754 йылны Ҡазаншы ауылында мәсет төзөтә. Мәдрәсә ача, башҡорт балаларын татар муллалары уҡыта. Асҡындар 90-нчы йылдар башында уҡ шәжәрә байрамдарын үткәрә. Ут күршеләре Пермь башҡорттарына милли мәсьәләләрҙә һәр саҡ ярҙам итә. Пермь башҡорттары гәзите райондың Асҡыным йәнтөйәген баҫмаһының ҡанаты аҫтында сыға. Край башҡорттары ҡоролтай рәйесе Рәсил Мөхәмәтйәнов та сығышы буйынса райондың Олокүл ауылынан. Біз Чернушкада үзебезнең Асҡын районына таянып, Асҡын районы башҡортларына таянып, край ҡоролтай ойошторҙоҡ. Менә без Пермь крайында тоже шул шәжәрәләрне үткәрәбез. Башҡорт ҡултайы дигән ауыл бар ине. Шул ауыл халҡы без барғанчы, без татарбыз дип йөрөттөләр. Менә без барып, аларда шундай бәйрәмдәр, шәжәрәләр үткәрә башлагач, бер абзый хәзер председатель, ҡоролтай председателе ҡалды. 57 йыл мин татар булып йөрөдөм, мин башҡортмын икәнмен. Ырыуҙарға бүленеш башҡорт халҡының үҙенсәлеге. Милләтебеҙ тарихының һәр осоры ырыу ҡабилә принцибына таянып ҡоролған.
Рәсәй хөкүмәте хатта 20-нче буат башында Башкорт АССРның административ сиктерен билдәләгәндә лә ырулар менән исәпләшә. Олыстар ыру биләмәләренә карап бүленә һәм унда яшәүче ыру исемен ала. Бүген дә бит ата-бабалар тәҗрибәһен иткилек калдыгы дип түгел, ә буындан буынга күсә килгән аманат, киләсәккә якты юл дип кабул итәйек. Рәсәй мәгарифендә мәктәптәрдә укучылар һанына карап финансларга тигән карар иң тәүге сиратта аз комплектлы авыл мәктәпләренә кагылды. Һуңгы 2 уку елында районнарда күп урта мәктәпләр 9 еллык мәктәпләр башлангыч мәктәп статусында калдырылды. Был мәгариф мәсьәләләрен бәләкәй авылларның олы проблемалары дип атарга мөмкин. Ошо һораударда асыклау максатында безнең хәбәрсебез Мәләвез районына юлланды. Райондың Аптырак урта мәктәбе вакытында билдәле шәхестәр биргәне көсле мәктәптәр итәбендә булган. Шуларның береһе БАССРның халык артисты Зәйни Игъдәүләтов. Авылның үзәк урамдарының береһе хәзер уның исемен йөртә. Ошо урамда ташландык бер йорт бар. Ошо авылда туып үскәнмен. Һәм ошо садикка йөри торган идек бәләкәй сакта. Хәзер ул ябылган инде. Һәм 1-нче класс каламында укырга төштем. 11-гә тиклем укыдым, мәктәбе лә ябылды хәзер. Урындагы халык менән аралашкандан һуң асыклануынса, был авылдың хәл ителәһе иң кискен мәсьәләләре уның иң яшь граждандарына, балаларга кагыла икән. Былтыргы уку елында Аптырак 9 еллык мәктәбе башлангыч классларга торып калган. Ул мәктәп проблемасы бит безнең зур проблема, тем более бина ошо зоналарга безнең Башкорт авылында гына мәктәпләрдә бар бит. Башкорт мәктәпләрен. Кай авылдарда ябылды? Мына Шәріптер ябылган, Әлкутышта ябылат диләр. Мулла алда мына минең килинем укыту сул эшләйне. Шул мәктәптә ябып киттеләр. Безнең мәктәптә 16 бала. Шул 1-нче класста 9 бала быел килде, күп кенә. Безнең мәктәп балаларын битендә харышка кушкан булдылар, һәр 2 ел уже анда этләнеп укыдылар. Йөреп, тоже мына автобуста иртәнге автобусдан сып килеп алалар. Укытучылар мына харышка йөреп укыталар безнең һәр укытучылар. Аптырак мәктәбе укытучылары ла, шулай ук Харыш мәктәбенә йөреп укыткан укытучылар да безнең менән һөйләшүдән баш тартты. Укытучыларга андый вакытта әйтәләр бит эшеннән угрожа итеп, куркытып, янап, шуның аркасында алар да хәр йөрмәй башладылар. Беренче укытучы йөреп караган, алар дәресләр белмәсә, куша дип куркытып, эш буенча уже һәркем бит эш кылганга килми. Мына утырган мәктәбе караганда бик матур мәктәп. Монда кирбез мәктәптә шаулап гөрләп торган мәктәбендә 3 классмы, сыйныфмы укыйлар. Монда 2-3 исемле мәктәптә укыйлар. Район мәгариф бүлеге мәгълүматы буенча 2013 елның 1 сентябрына тагыла 5 Түбәнге Таш, Арыслан, Петропавловка, Хлебодаровка, Бәләкәй Шәрип авылдарында мәктәптәр ябыла. Мәгариф бүлеге начальнигының Аптырак мәктәбендәге хәлде һорагас, ул булай дип аңлатты. Это было принято, скажем так, до моего назначения, то есть это история у Аптыраковской школы своя, в настоящее время там работает начальная школа. Но вот если касаться этого периода, то мы, естественно, стараемся предложить какие-то варианты трудоустройства учителям, но, естественно, мы, наверное, не сможем предоставить работу равнозначную всем, поэтому, естественно, будет предложено встать на учет службы занятости. Авыл халкы елдар буе хәл ителмәгән мәсьәләләр, бетмәс-төкәнмәс дөнья мәшәкатьләре сулганышында калган. Бында яшәгән һәр кешене эшһезлек, аксаһызлык һәм башка социаль мәсьәләләр борсый. Главное эш керек безгә. Эш юза. И акса мәсьәләсе шул инде кешегә. Кире садиклар асылган инде, мәктәпләр булган инде. Халык узган буаттың 90-нчы елдарында ябылган балалар баксаһын яңынан тергеде уяклы. Әмма уны нисек тормышка ашырырга? 17 бала бездә исәпләгән инде вакытта. Именно ошо Аптырак авылында. Күрше менә Муллагыл авылында 2 километрга бедер, анда яшьләр бигрәк күп. Анда бер 15ләгән бала бар, садикка йөрлек. Садикта асталар бигрәк әйбәт булыр. Мәктәп зур безнең. Анда столовыйлар бар. Әле көндә ягыла ул мәктәп. Матур состояниелар. Урамдан баралар мәктәпкә укырга безнең балалар. Рышкала тота белмәй, яда белмәгән балалар битендә укырга. Рәсми сайтта районда 207 авыл дип күрсәтелгән. Барлыгы 34 балалар баксаһы эшләй. Шуларның 17-һе Мәләвез калаһында урынлашкан. 90-нчы елдарда зур предприятиелар карамагындагы баксалар муниципалитетка тапшырылган.
Шул вакытта каланның үҙендә генә 6 балалар баксаһы ябылһа, хәзер 4-әүһе ремонтланган, эшләй башлаган. Әмма авылдарда яшь әсәләр һаман да балаларын кайда калдырырга белмәй. Аптырак балалар баксаһының бинаһы шактый нык күренә. Уны ла ремонтлаганда ошо төбәктәге башкорт авылдары балалары заманса тәрбия алып үсер ине. Әлегә районда бернисә генә гаиләлә балалар баксаһы теркәлгән. Безнең гаиләбездә 5 бала. Улыбызга 12 яшь, иң бәләкәс Айтуганыбызга яшьтә 2 ай. Безгә мәгариф бүлексәһеннән үзебезнең расписаниебезне китерделәр. Шул расписание буенча мин көндә дәрес үткәрергә тырышам инде. Көненә 2 дәрес. Беренче көндә, мәсәлән, математика белән рәсем булды һина, икенче көндә физкультура менә, музыка менә шундый дәресләр була инде. Үткәрәбез. Куликовтарның гаилә башлыгы Вираж крәстиян фермер хуҗалыгында эшләй. Ярай гаиләнең үз йорты бар, әмма кайһы бер яшь гаиләләрдән өйе лә юк. Әсәйләр белән бергә яшәйбез. Пока никак әле килеп сыкмай, перспектив нет. Кадыкай хәзер Юмагужанан менә Күгәрсен районы объявление буенча үй тапкайны. Шул хәзер теге хатусылар документларны әзерләп, шул Кадыкайга бирһә, шул Кадыкай бара инде шул документлар менән нигә. Материнский капиталын шайтып оформить итәргә. Шул кияү безнең кырда йөри бит инде, Себердә. Шул үй алырсын тырышып, семьяны шатырсын дигән химак. Әле менә январьда киткәйне, хәзер уже менә апрель битендә семьяһын күргәне юк. Мәктәптәрдә ян башына карап финанслау үҙен аклармы? Рәсәй хөкүмәтенең мәгарифкә сыгымдарды кыскартуы кыйбатка төшмәсме икән? Хукмактары авылыннан бер сыгып киткән балаларның кабат авылга юлдары төшерме? Аптырак халкы көҙгә башлангыс мәктәбебез ябылып куймаһын дип хафалана. Мусулман хатын-кызының кейеме һуңгы вакытта әмгыятьтә бәхәс тудыра. Кемдер уны мода шаукымы, бәгъзеләре гарәп йогынтыгына бирелү дип баһалай. Янәһәле безнең халык бындай кейем киймәгән. Ысынында башкорт тылыуларының кейеме ниндәй булган? Безнең хәбәрчеләр ошо һораударга җавап эзләне. Башкорт мәдәниятен саф килеш һаклап калган төбәктәрдән береһе Курган өлкәһе. Бында халкыбызның борынгы көнкүреш әйберләре, милли ашлары һаман да киң кулланыла. Тап шугала безнең иҗади төркем башкорт хатын-кызының борынгы кием өлгеһен эзләп, төбәктең Калмак Әбдрәшит авылына юлланды. Әсәйебездән калган киемдәр миңа 7нче класста инәем эшләне. Был һиңа бер кәрәк булар, миннән бер бүләк булар. Һинәне хакла. Бәребез Совет усырындан итәктә бездә кошъяулыкта бетмәне, бындай борынгы күлмәктәрдә бетмәне. Шуны мин кошъяулык ябынып 1 ел кошъяулыкман я шул кошъяулыкман йөрдем әле килен булып. Был әле һәман үземнең артымдан килгән кошъяулык искергән инде искәһәлә хаклап алып йөрим. Бына 50 ел бул бара. Килендәр бүренеп, шулай кайныларына, кайнагаларына шулай итеп, нидән генә шыбырлап кына шулай итеп һөйләшкәндер. Архив документларында, шәхси фотоһүрәтләрдә лә башкорт хатын-кызы һәр вакыт каплаулы киемдә. Был сит ил Рәсәй галимдары хезмәтләрендә лә асык күренә. Һәр бәхәстә дәлил булырга тиеш. Китаптарда карайбыз. Фотоһүрәтләр күп кенә калган. Менә мәсәлән, билдәле тарихчы этнограф Сергей Николаевич Руденко башкортлар дигән хезмәтендә күп кенә анда описание бар. Безнең ничек инәйләр киенгәннәр. Һәм фотоһүрәтләр бар. Менә мәсәлән, башкирка головной уборы, кашмау кигән. Там янтан гаурлар, меңлеләр. Бу бит гарәп апайлар түгел, менә безнең башкорт апайлар бит монда. Менә мин мәсәлән күргәнем юк, что менә элекке фотоларда, рәсемдә безнең инәйләр кыска күлдәк кигәннәр. Рәсәй галимдары 60-нчы елларда башкортлар тыгыз урынлашкан биләмәләргә Өфе, Өпә елгаһы буена фәнни экспедиция яһай. Ундагы мәгълүматларда башкорт хатын-кызының киеме каплаулы икәнен дәлилләй. Девушка, она нарисована по существу с натуры художником Гумером Мухаммедшиным, который в тот год участвовал в нашей экспедиции. Вот эти все листы, это вот как раз вышивка тех мест, это материалы экспедиции того года, 59-го года. И потом еще была экспедиция 84-го года, были в деревне Шакурова, Арсланова. Буквально все молодые женщины были одеты в такие костюмы. Нам даже говорили, что
Каждая девушка к свадьбе готовит по 15, по 20 таких комплектов. Тимәк, совет заманында гына башкорт хатын-кызының башынан яулык халына итәктәр кыткара. Бу аттар буе буындан буынга күсәгелгән традиция бары тик һуңгы 2 ел эчендә генә юкка сыга. Һәр мусульман хатын-кызы каплаулы киемдә булырга тиеш, чөнки улай дип Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә кушкан. Мәсәлән, үткән бу аттарда башкорт хатын-кызлары шулай ук каплаулы киенеп йөргән, ләкин уларның тукмалары, фурнитураһы киемендә бөтенләй икенче булган. Ул тәңкәләр булган, мәрьендәр булган. Әлеге вакытта без еңелрәк тукмалар менән кулланабыз. Миңа бөтенләй хиджаб кию камасауламай, ул миңа тик этерегез кенә булып тора, чөнки ул минең калканым был дөньяла. Хиджаб хатын-кызның гәүрәтен, ягъни йөз һәм кул суктарынан башка тән өлешен каплаусы кием. Был термин махсус гарәп кием халымын күдеңендә тотмай. Без танышкан Әхирәттәр милли фольклор ансамбле төркеме инәйдәренең милли киеме тулыһынча хиджаб талабына тап килә. Хиджаб менән бергә никабты бутырга кирәк түгел. Хиджаб түгел, никаб дигән әйбер ул арапларның ғурф гадәттән элекке вакытлар Пәйгамбәр әфәндебез вакытында булган бер әйбер инде ул. Ул менә беләгез менән булай итеп каплану, күзләре генә күренә, битленә шайтып каплай. Менә шундай әйберләрдән инде ул безнең өчен Уралы, Поволжье дип әйтәм, был тарафлардагы бул өчен һич булмаган әйбер. Һәм дә беләгезме, хаҗ вакытында әгәр булай никабты кийһәң, һинең хаҗың кабул булмай. Өле сөйләребез, безнең никабты киймәгәндер. Әмма баш яулыгын япкандар, һәм дә инде узын кием кийгәндер. Бұл хиджаб дип атаһаң да, узын кием дип атаһаң да, оның не юк, ниндидер айырмаһы юк. Мусулман өчен яшәү тәгълиматы Коръән Кәрим. Безне борсыган һорауга җавап та изге китаптың 2 аятында сагылган. Нур сүрәһенең 31 аятында Аллаһу Тәгалә шулай дип боера. Ул әйтә: "Кул, әйт, эй хабибим, мусульман хатыннарга үзләренең ярамаган әйберләрдән күзләрен төшерһенләр. Һәм дә үзләренең намысларын хаклаһындар. Ярамаган кешеләргә үзләренең матурлыгын күрһәтмәһенләр" дип әйтә. Яулыктарын төшерһенләр дип, тик күренгән әйберләрен генә калдырһындар. Ягъни мондагы аңлатуы буенча бите калырга тиеш, кулдары, аяктарының табанларында күренүе мөмкин. Ахзаб сүрәһендә моның турында Аллаһу Тәгалә шулай дип боера: "Эй пәйгамбәр, әйт, хатынларыңа һәм балаларыңа, һәм дә мусульман булган хатынларга яулыктарын аскарак төшерһенләр" дип әйтә. Ислам гарәптәрнең генә дине түгел, ул барлык кешелеккә ибәрелгән. Башкорт халкы борындан Аллаһы Тәгаләнең кушканын үтәп, тыйганынан баш тартып яшәгән. Баш калабызның төп символларының бере Дуслык монументында хүрәтләнгән башкорт кызыла каплаулы. Монумент 1965 елда Совет ысырында төзелгән. Ул вакытта сител йогынтыһы тураһында һүздә булуы мөмкин түгел. Милли башлангысты хупламаусыз сәясәттә тотыш башкорт илен сагылдырусы образ тудырганда, халкыбызның гореф гадәте менән исәпләшергә мәҗбүр булган. Бүген динебез яңа һулыш алган усырда иманга килүсе яшьләребезне сүллек өчен кулайлаштырылган гарәп киемен кабатлайдар дип гаепләйбез. Был нигезһез, улар киреһенчә башкорттың хак асылына кайта башлана. Кемдер ситяхтарга бәхет, карьера, озын акса артынан юллана. Икенчеләрдә туган илен калдырырга нужа мәҗбүр итә. Әмма һәр ике якта гази җирен юкынып, хаганып көн итә. Ел һайын кайтырга тырышабыз. Монда килгәс ныграк кадерен белә башладык. Быел Халимовтарның Башкортстандан китүенә 8 ел тула. Улар Төньяк флотта контракт буенча хезмәт итә. Безнең авылдан иптәш егет башта по контракту служиттера килде дә, 1 ел служить кайтты. Мин тегендә Башкирияда эшләйдем. Шуны миңа предлагать инде. Барагын килгән әйдәм кил, урнаштырам. Шуны киттек инде семья белән. Рәил менән Гөлсәсәк Миякә районынан.
Яшьтәр гаилә коргас Өфөгә килә. Әмма туган республикаһында эш, фатир мәсьәләһен хәл итү мөмкинлеге табылмагас, ситкә сыгып китә. Ул вакытта Башкортстанда безнең бигрәк эш табу кыенрак. Торлык хәлләре дә бик авыррак. Монда килдек, сразу торга урын булды. Елдан-ел поляркалар күбәя, зарплаталар арта. Төньяк флот Мурманск өлкәһенең Гаджиево калаһында урнашкан. Флот хезмәткәрләре өчен көне сәгать иртәнге 6-да башлана. Эш вакытының һәр минуты сәгате исәптә. Базалагы каты талаптардан тыш хезмәткәрләргә кырыс табигать шартларына ла бойһонырга туры килә. Баштарак кыйнарак туры килде, өйрәнеп киткәнсе. Монда климат та икенче төрлерәк. Кыш көне бит инде полярный ночь, яйкины полярный день. Туган якка кайту теләге бармы? Бар, анда кайтабыз инде, Алла берсә. Менә иптәшем 6 елдан пенсияга сыга. Туган якка кайтырга, Уфага. Гөлсәсәктең бер туган һеңлеһе Эльза Баширова ла Гаджиевага килгән. Яшь белгестең ситкә сыгып китүенә эшһезлек сәбәпсе була. Беренче магазинда эшләп, кассир булып эшләнем. Әлеге вакытта стрелок булып эшләйм. Туган якка нык күңелем тарта. Туган ягыма кайтып яшәргә теләйм. Замана яшьтәрен борсыган төп мәсьәләләр фатир һәм эш ситтә тизрәк хәл ителгәндәй. Шулай да алтын көмеш яуган ердән туган ил кадерлерәк. Күңелләрендә газиз yerенә карата һөю йөрткән яшьтәр якын киләсәктә әйләнеп кайтыр дигән өмет бар әле. Кыргызстандың Жалалабад калаһы башкортлары тормышында зур яңалык. Күптән түгел бunda милли мәдәни үҙәк эш башлана. Бүген безнең менән Skype аша бәйләнештә оешманың рәисе Линара Габитова. Линара Габитова Кыргызстанда туып үскән. Ата-бабалары сыгышы буенча Ырымбур өлкәһенән. Жалалабадтагы тәүге башкорт оешмаһын асуга йөрәт иткән милләттәшебезнең хыялы калала башкорт телендә радио тапшыру оештыру. Линара Хутлаевыз башкорттарды бергә йырга нимә этәргәс бирде? Люди просто захотели объединиться в общую организацию и как бы общаться друг с другом. Вот, как сказать, тоска по общению, наверное, по родному общению. Многие даже не знали, что у нас есть диаспора, вообще существует. Ата-бабаларыгыз бул яктарга нисек килеп сыккан? Дедушка тоже приехал сюда со своей мамой. У них тоже было раскулачивание, он тоже с Оренбургской области, там село Бахтиярово есть такое. И вот оказывается, моя прабабушка, говорят, что башкиры носили такие пышные юбки раньше. И она его, оказывается, как-то под юбку вот спрятала, за ними гнались, что ли, как-то под юбку спрятала его. И села на поезд и приехала в Среднюю Азию. Они сначала жили в Узбекистане, а потом уже переехали в Киргизию. Нисек улар милли рухты һаклап калган, етмәһә янсәрдәренә лә уны еткерә. Уже когда дедушка вырос, он пошел служить в армию. Когда в армии прослужил, приехал, и тогда бабушка, оказывается, сказала: я тебе только на башкирке женю. И поехала в Уфу и привезла оттуда бабушку, мою бабушку, это мамину маму. Халык үз тамырларын беләме? 10 октября к нам приезжал Стерлитамакский концерт, филармония Стерлитамакская. Люди действительно получили огромное удовольствие, потому что давным-давно не было такого концерта у нас в городе, что мы настолько были вот заворожены, сказать, или же вот настолько соскучились вот по своему народу. Еще они вот на чисто башкирском разговаривают, и вообще так это за душу вот это все захватило. И мы на следующий день поехали за ними в Ош тоже, еще раз посмотреть их концерт. Жалалабад башкорттарын нимә борсый? Мы вот башкиры, мы хотели бы, чтобы организовать кабинет, чтобы башкирский язык изучать, потому что у нас поколение совершенно не знает языка. Линара, әңгәмәң өчен зур рәхмәт. Жалалабад башкорттарының тәүге карлугасы дуслык милли үдәгенә уңыштар теләйбез.
Башкорттар программаның сираттағы сығарылышы тамам, интернетті бізді www.tvhdqrb.ru сайтында қарағыз. Редакция менен бәйләніш үшін телефон 251-73-92. Тілек тақдимдәрігіді әлі экранда көрінген электрон адрес қалай бәрірге мүмкін. Бұнантыш бәдің менен Skype әлімтеге сығыл форсатыла бар. Оның адресі Башкорттар Хадық ТВ. Бір аднанан яңынан осырашқанға тиклем. Хау бұлығыз, дүнияны башқұртса қарағыз.